Тағы бір мөһим һорау. Безнең якта был кәрәкле мәсьәләләр ул дип уйлайм. Кыскаһы, һорауды тулыһынса укып тормайм. Озын итеп язылган. Кемдер өстәлгә исемлек куйган. Аракы, храмы унда. Һәм ошо өстәл артында икенче кешеләр утырган. Был кешеләр мусулман, үзләре ураза тотабыз, бурыстарыбыз калды диләр. Һәм безнең ошо өстәл артында утырганыбыз өчен намазларыбыз, дугаларыбыз кабул булмаясак дип ишеттем дип яза. Беренчедән, хадистә әгәр кеше аракы эсһә, уның намазы 40 көн кабул булмаясак дип әйтелә. Был эскән кеше турасында. Ана шуның менән утырган кеше турасында был һүзләр менән әйтелмәй. Әйтелмәгән ундай кешенең намазы 40 көн кабул булмай дип. Ләкин был кеше барыбер гөнаһ кыла. Чөнки ундай ердә утырырга ярамай. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям әйткән, кем Алла Тәгаләгә һәм кыямәт көненә ышанган, шул аракы торган өстәл артында утырмаһын дигән. Шул кем утырган тәүбә кылырга тиеш, башка быны эшләмәскә. Һәм әгәр шундый хәлгә осраганда, ундан ул өстәл артында утырмай сыгып касыр кирәк инде. Шул һәм хужаларга әйтергә, ана шул эскән кешеләргә әйтергә, был харам, эсергә ярамай дип, нинди һүзләрне табырга һез, кардәшләр, үзегез беләгез. Чөнки кем менән нисек һөйләшергә, нисек аңлатырга, кемгәлер каты итепме, кемгәлер мана гыйльми яктанмы, матур итепме, ул бер хәлдән икенче хәлгә карай үзгәрә бит инде бит. Шулай, кардәшләр, кыскаһы утырырга ярамай. Утырганһыз икән, бары тик тәүбә кылыгыз. Хәзер инде икенче мәсьәлә. Мана мин хәзер фәлән гөнаһ кылдым. Хатта мәсәлән кемдер әйтә ала бит инде. Мана мин яңарак хара эстем. Хәзер минең намазым 40 көн буе кабул булмаясак бит инде. Тимәк, миңа 40 көн укымаһам да буламыни дип һорай ала. Юк, кардәшләр, был дөрес түгел. Кеше хатта ана шундай гөнаһка төшкән икән, ул бынан һуң 40 көн намаз укымаска тиеш дигән нәмә юк. Ул укырга тиеш. Бәлки ана шул 40 көн намазларының савабы бөтенләй язылмас ул кешегә. Ләкин ул намаз кылмаһа, был тагыла өстәмә зур гөнаһ була. Бәлки хатта иманын да югалта алыр ундай кеше. Кыскаһы, теге был гөнаһты кылган кешегә ибет, намаз да кылмаһам, дуга да кылмаһам булалыр инде, барыбер Алла Тәгалә кабул итмәй бит дип уйларга ярамай. Ул барыбер кылырга тиеш. Шул, чөнки намазды бер касанда, бер ниндәй сәбәптән да кеше калдырырга тиеш түгел. Мана куркыныч шундый хәлне күз алдына килтерәйек бит, кардәшләр. Алла Тәгалә хаклаһын, әлбиттә, барыбызга. Кеше мәсәлән эсәте бит. Эстелә унда исереп яткан күпмелер вакыт. Шуннан барыр ул айынып килеп тора бит инде ул. Ана шул вакыт айынгас, теге исенә килгәс, ул нимә эшләргә тиеш? Ул барыбер намазын кылырга тиеш. Уйларга тиеш түгел. Мин мана әле генә исереп килеп тордым, хәзер кылдымны, кылманымны, юк, ул кылырга тиеш. Мана шулай кайһы вакыт бер кешеләр ике көс көрәшә инде ул. Шайтан көсе менән изгелек көсе. Алла Тәгалә бөтәүҙе лә тура юлдан алып барһын.